Hayırlı gün оқушылар. Технология дәресен башлыйбыз. Бүгінгі дәрестің темасы SketchUp программасына и моделина жиһазлар урнаштыру. Бүген без үткән дәрестә төзегән и моделин тулыландырабыз. Материаллар бүлегенә кереп, идән һәм стеналар өчен кирәкле материаллар сайлыйбыз. 3D Warehouse сайтына кереп, җиһаз модельләрен алабыз. Аш бүлмәсе өчен урындыклар һәм гарнитур кирәк булачак. Җиһазларны тиешле урыннарына урнаштырабыз. Юыну бүлмәсенә раковина, көзге, унитаз һәм душ куябыз. Коену өлешен пыяла өслек белән бүләбез. Йокы бүлмәсе кровать, өстәл, көзге һәм кием шкафы белән җиһазландырыла. Һәрберсе үз урыннарына куела. Менә без өйгә кирәкле җиһазларны урнаштырып бетердек. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Киләсе дәресләрдә очрашырга кадәр.